Исәнмесез, кадерле яшь дусларыбыз. Язучылар балаларга дигән циклдан әзерләнгән тапшыруыбызны башлыйбыз. Барый рәхмәт, тулы исеме Барый Сибгатулла улы Рәхмәтуллин 1897 елның 29 майында Россиянең элеккеге Урал губернасы Гурьев өязе, хәзерге Казакстан Республикасы биләмәсе Жилая Коса дигән авылда туа. Башлангыч белемне шул бистәдәге татар мәдрәсәсендә ала. 1918 елда исеме таныла башлаган яшь шагыйрь гаскәри хезмәткә алынып, башта Казандагы айрым татар батальонында укучы солдат, аннары Мәркәз мөселман хәрби басмасы Кызыл армия газетасында әдәби бүлек мөдире булып хезмәт итә. Шул газетада һәм Казанда чыккан башка көндәлек матбугат басмаларында солдат шагыйрьнең күп кенә лирик, публицистик һәм сатирик шигырьләре дөнья күрә. 1942 елдан алып 1945 елларга кадәр Барый рәхмәт фронтта була. Фронт шартларында да шигырьләр язуын дәвам иттерә. 50 еллардан башлап Барый рәхмәт үзенең күп еллык тормыш тәҗрибәсе белән тулыландырылган поэтик иҗатын яшь буынның, кече яшьтәге балаларның рухи дөньясын байыту һәм сауыктыру эшенә, балалар шигъриятенә багышлый. 1949 елда аның кече яшьтәге балалар өчен махсус язылган «Кем көчле» һәм «Укыйсым килә» исемле 2 китабы басылып чыга. Шуннан соң 1950-57 еллар арасында яна 6 җыентыгы басылып, Барый рәхмәт тиз арада балаларның иң яратып укый торган язучыларының берсенә әверелә. Барый рәхмәтнең шигырьләре форма җыйнаклыгы, фикер һәм хисләрнең балалар рухына ярашлы, табигый булулары белән аерылып тора. Шагыйрьнең үзе исән чагында нәниләргә атап язылган шигырьләре тупланган 10-дән артык исемдә китаплары басылып чыга. Барый рәхмәт 1957 елның 26 майында Мәскәүдә вафат була, Казанның Яңа Бистә зиратында җирләнә. Әйдәгез, шушы урында Әйлән-бәйлән вокаль ансамбле башкаруында Барый рәхмәт шигыренә Алсу Гарифуллина иҗат иткән «Бакча безнең ил» дигән җыр тыңлап үтик. Җырдан соң авторның шигырьләрен ишеттербез. All of them are business,
Шагыйрь Барый Рәхмәтнең тууына 120 ел тулуң айыннан әзерләнгән тапшыруыбызны авторның нәниләр өчен язылган шигырьләре белән дәвам иттерәбез. Аларны Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Юнус Сафиулла белән Татарстанның халык артисты Дания Нурлы укый. Иртәнге матурлык. Иртәнге тынлыкта бер сузып, бер туктап заводлар кышкырта, күңелле шултышта. Төрлесе төрлечә киенгән кешеләр, һәркемнең эше бар, ашыга шенә. Без дә тик ятмыйбыз, ят бит дибез, бакчага соңга калмыйк дип, тиз атлыйбыз. Бакчаның тәртибен бозмыйбыз, саклыйбыз. Бакчага килгәч, салкын кыш булса да, тышта кар яуса да, без өйдә ятмыйбыз, барабыз бакчага. Безне бик яраталар бакчада апалар, килгәч тә елмаеп, кулларын киң җәеп, кочаклап алалар, әниләр күгалар. Элгечләр өстендә буяулы рәсемнәр, зәңгәр дә, яшел дә, төрлесе бар шунда. Баранда мәче дә, козгын да, лачын да, карчыга, карга да, чана да, арба да, төлке дә, керпе дә, калмаган берсе дә. Петяның пароход, Пашаның парашют, крокодил Вильнеке, әтәш минеке. Әтәшкә карыйм да, табам мин барын да. Теш парашогым да, силгем да, сабын да, һәммәсе һәр вакыт әтәшем янында. Рәсемнәр ясыйбыз. Бакчада барысы да, тик менә юк таулар, елгалар, урманнар, зур йортлар, урамнар. Кирәк булганда ясыйбыз урамнар, төлкеләр, куяннар, бик оста без аңар. Бездә бар буяулар, ак, кызыл, ал, зәңгәр, сарылар, яшелләр, ясыйбыз дәфтәргә бик матур рәсемнәр. Телеңне чыгарма. Кагазьләр тураклап, без ясыйбыз атлар, тавыклар, үрдәкләр, күп төрле үрнәкләр. Менә Диләрә ник телен чыгара? Авызын чалшайта, кашын да кыйшайта, кайчысын тоткачта. Телеңне чыгарма, кисәсең. Нишләрсең кискәчтең, Диләрә, ди маңа. Курчаклар. Бар бик күп курчаклар. Аларны без саклап, кадерләп йөртәбез, битләрен сөртәбез. Буялсан итсәләр, мунчага кертәбез. Бәрмибез, атмыйбыз, ватмыйбыз, саклыйбыз. Бик матур курчаклар, акыллы курчаклар. Яшиләр бик тату, бик матур курчаклар, сикемле курчаклар. Күтәреп, сикертеп, иркәләп сиябез кочаклап. Үштеки, минем кызым кештеки, үсәр әле зур булыр, ул я эшүче булыр. Үсәр ул, үсеп буйга җитәр ул, илгә хезмәт итәр ул. Кемгә җитә? Сания, Нәсимә гөлләргә су сибә. Әллибәү, бәллибәү дип, матур курчагын тирбәтә асыя. Кычкыра Илгизәр, Саша ди, бул тизрәк, таш, кирпеч, ком кирәк. Килгәндә ала кил, цемент та бер чиләк. Бер кемдә тик йөрмий, бер кемдә тик тормый. Я ясый рәсемнәр, я сөйли, я җырлый. Сара суга бара. Я төшеп башын, кирт-кирт итеп басып,
Тәңкә шуар матур киянтәсен асып, Сара суга бара. Суга бара Сара. Су алырга бара. Кара сана. Киянтәсен сарып алган беләкләре. Шыгыр-шыгыр килә зәңгәр чиләкләре. Нәни кыз булса да, эш ярата Сара. Уңган кыз ул Сара, булган кыз ул Сара. Сара пөхтә диләр, Сара чиста диләр. Төскә биткә чибәр, эшкә оста диләр. Сара судан кайта. Ия төшеп башын, керт итеп басып, нәни генә матур чиләкләрен асып, Кара, Сара кайтып бара. Судан кайтып бара, безнең җитез Сара. Киянтәсе чуар, чиләге дә чуар. Чуар чиләгендә көмеш кебек су бар. Нәни кыз булса да, эш ярата Сара. Уңган кызыл Сара, булган кызыл Сара. Сара пөхтә диләр, Сара чиста диләр. Төскә биткә чибәр, эшкә оста диләр. Сара врач. Сара халат кигән. Ул врач. Профессор булам ди зур булгач. Әйт, кай җирең авырта синең аппагым дип сөяп сөен. Эх, син шаян, песнәк борын ди. Песи иркәләнеп мырылдый. Әллә чынлап, әллә шаярып, сузып куя тагын аягын. Оба, ула ди Сара, аппагым, тәпиеңә ни булган тагын? Тырмашып бер җиргә менгәндә, йыгылып төшеп имгәттеңме әллә? Әйтәм аны киткән төсләрең, бүген сөтеңне дә эчмәдең. Күп сикерсәң аягың сынар. Сикермә дип әйттем мин сиңа. Ул сәгатькә күзен салды да градусник куйды ауруга. Марлы кисәгенә май ягып, бәйләп куйды ауру аягын. Даруы да әйбәт булды бит. Хәзер тазарырсың инде дип, сыйпап куйган иде борыныннан, сикереп торды пси урыныннан. Сара мәктәпкә бара. Иртәгә Сара мәктәпкә бара. Кара син аның сумкасын кара. Әлифбасы да бар сумкасында, рәсемнәре дә бар, матур барсы да. Шатланган нинди, җырлый да би, мәктәпкә барам иртәгә минди. Менә Сараның әбисе Гыйльми, би дә белми, җырлый да белми. Эй, Гөл Сара ди, биби Сара ди, мин дә мәктәпкә барыйм сана ди, әби шаяра. Китче ди Сара, әби кешегә нәрсә бар анда? Мәктәпкә барып, нәрсәләр барын, бик тә беләсе килә Сараның. Сентябрь җитсен, тиз үтсен дип көн, йыртып ала ул календар битен. Таң атмаса, кояш чыкмаса, кояш чыккач та ул йоклап калса, йокларга ята. Менә таң ата. Йокыдан аны радио уята. Менә, дуслар, шагыйрь Барый Рәхмәт нәниләр өчен нинди матур шигырьләр иҗат иткән, ә? Аларның күбесе Сара исемле кыз турында. Мәктәпкә җыенган Сара мәктәпкә Әсма исемле кыз булып бара. Әсманы мәктәптә ничегрәк каршылыйлар икән? Әйдәгез, тыңлыйк әле. Әсма мәктәптә бүген. Кеше кара юк чакта сөйләшәләр курчаклар. Ни булган дип Әсмәгә килми нишләп бакчага? Нәниләр белән бергә курчак уйнап йөрергә. Әсмә бит бәби түгел. Анда йөрмәс инде ул. Ул бит дәү булган инде. Бүген мәктәпкә килде. Ефәк ал тасма таккан, аппак алъяпкыч япкан. Ялт иткән яп-якты зал, тезелеп утырган кызлар. Тәбәнәк урындыклар, өстәлләр дә юк монда. Һич кем уйнап та йөрми, идәнгә дә утырмый. Һәммәсе дә партада, Әсмә төсле барсы да. 7 яшьлек балалар, резидәләр, ләләләр, ал тасмалар такканнар, алъяпкычлар япканнар. Барый Рәхмәтнең шигырьләре кызлар өчен генә язылган икән дип уйлый күрмәгез тагын. Хыялланырга яратучы наян, шук малайлар турында да шактый шигырьләре бар шагыйрьнең. Әхмәтнең укыйсы килә. 6 яшь тигәле Әхмәткә, бик йөрисе килә мәктәпкә.
Кайчан 7 яшькә җитәм ди, тиз-тиз генә үссәм икән ди. Улым, ашыкма дигән исе. Кечкенә бит, яшь бит әле син. 1 елдан соң йөри башларсың. 1 ел ул, әни кайчан соң? Иртәгәме? Берсе көнгәме? Көннәр салкынайгач, көзгәме? Әйт ди Әхмәт. Я, ничек җавап бирсен инде әнисе? Илдар тәпи йөри башлагач укырсың ди җавап тапмагач. 1 ел үтәр бәбкәм, шул чакта озатырмын сине мәктәпкә. Илдар, тор инде, тизрәк тәпи йөр инде. Ничек өйрәнергә? Бик дә үткен пычак алып, җир шарын уртала ярып карасаң икән ди Равил. Эчендә нәрсә барын? Әхмәт, барлык кош-кортларның, сыерчыклар, чыпчыкларның өйрәнсәң ди, тормышларын бер читлеккә кертеп барын. Ятмә куеп, канау казып, океаннарның суын агызып, балыкларның тормышларын тикшерсәң икән ди Фазыл. Мин аппаратымны алып, әнә шул айга атланып, төшереп карыйм җир шарын дип көлеп куя Вил шатланып. Сүз башлады шунда Мөнир. Сөйлисез бит юк барны дип. Ансат кына тотырсың ни, кош-кортларсың юләрме ни? Океанны да булмый түгеп, ул су салган табак түгел. Булмый ярып җир шарында, ул карбыз я кабак түгел. Син Вилди хыялланма, атлансам икән дип айга. Җирне сайла, аннан артык планета юк һичбер кайда. Сез табигатьнең серләрен бик белергә теләсәгез, аны китап битләреннән, билем юлыннан эзләгез. Ул күрсәтә кортларны да, балыкларны, кошларны да, әйтеп бирә ул барында, ярып бирә җир шарында. Тели икән, аның белән кеше кояш айга менә. Йөзеп чыга океаннарны, гизеп чыга тайганы да. Менә шундый матур да, шаян да, мавыктыргыч та шигырьләр иҗат итеп калдырган безгә шагыйрь Барый Рәхмәт. Исегезгә төшереп үтәбез. 29 май көнне аның тууына 120 ел туды. Без аның шигырьләрен кабат яңартып, бу көннәрдә шагыйрьне бергәләп искә алыйк. Язучылар балаларга дигән циклдан әзерләнгән тапшыруыбыз тәмамланды. Тапшыруны эфир өчен тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссер Әлфия Гыйлази һәм мөхәррир Дания Гайнетдинова әзерләде. Тәлгат Хаматшин алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр без сезнең белән саубуллашабыз. Сәламәт булыгыз, дуслар. Программа Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.